Достар, әгәр сез 3D котлет һәм пилмәннәр турында хыялланып, бәлешне сканер һәм принтер ярдәмендә пешереп була дип уйласагыз, димәк шактый күп вакытыгызны компьютер каршында үткәрәсез. Бу эшегезне ташлагыз да телеэкраннар каршына килегез. Сәлам дуслар, ТНТВ телеканалында дөрес туклану һәм тәмле ризык турындагы тәмле көрәш тапшыруын башлыйбыз. Тадам-тадам! Һәм инде бүгенге кунакларыбыз белән дә танышабыз. Татар эстрадасының шибәр, матур, популяр җырчылары, Алтын Барс премияләре лауреатлары Ләйсән Гимаева һәм Гөлназ Сираева. Монда алкышлар, кул чабулар. Сәлам кызлар. Сәлам. Хәерле көннәр. Күреп торам, буш куллар белән килмәгәнсез. Гөлназ, башлыйла синең күбрәк. Әйдә. Мин бит ерактанрак килгән. Мин ерактанрак килдем. Шуңа күрә минем бүләкләрем бераз күбрәк дисәм була. Монсы шундай сувенирный бочка, әйе. Аны бәлкем теге кулланып та буладыр әле, аны монда шундай кранигі бар. Бәлкем кулланып та кара. Бу Күренә табарбыз, Гөлназ, жерге куеп аны. Безнең әле музей бар, күрәсеңме? Музейгызга. Шә бурын табачак булганда. Теге килүемдә мин бик тә практичный әйбер килгәнем. Монсында инде совсем практичный булмаган әйбер килдем, сувенирный продукция. Монсы булды акча җимеше, ә монсы бакча җимеше. Әйдәле. Бу помидорларым десертный рецепты буенча ясалган. Десертный помидоры дигән. Бу помидорны мин рассадасыннан, үсентесеннән алып, үзем үстердем. Март айында... Кулланып та караганнар инде, әйме? Юк, шуннан әйтәм. Март айында үзем квартирада рассада үстереп, аннары авылга алып кайтып, утыртып, башта парникка, аннары инде күчереп утыртып, менә бу помидорның бонсай сорты. Шундай бонсай. Бонсай японский. Японский шундай. Менә шундай вак кына помидорлары була тәме буенча. Әйе. Помидоры черрига шага. Рәхмәт. Бонсай помидорлары. Без моны ашагызлар. Ашарсыз, әйе. Я Ләйсән Гимаева. Минем күчтәнәшем бик гади һәм бик тәмле. Менә бу торт белән мөһиме тәмле. ашарга пешергәчтен бергәләшеп чәй эчербез. Алла бирсә. Бик зур рәхмәт. Мондай күп озак сөйләп торырга вакыт кирәк түгел дип уйлыйм. Парасың да була шундый. Бик зур рәхмәт бүләкләр өчен. Димәк, тәмле көрәшебезне башлап җибәрәбез. ТНТВ каналында. Я кызлар, тапшырыбызны башлар вакыт, башлар дип инде эшкә керешер вакыт. Аңарчы мин сезгә инде аңлатам, нинди ризыклар бүген бар. Табын түрендә бәрәңгесе дә бар бүген, кукуруз да бар, сыр, яшелчәләр, әле хәтта сыйларда күрәсез. Помидор кишер, кызылбырыш, чөгендер һәм ит. Сыер ите. Иттән нәрсә әзерлисез? Гөлназ, сөйләлсен, нәрсә әзерләп, нәрсә белән шаккаттырырсың икән бүген? Белмим инде, шаккаттырып булыр микән? Сыер итен мин яшелчәләр белән бергә пешерәм бүген. Рагу дип аталмый ул. Ачык булсын. Алар аерым пешереләчәк. Аерым. Һәрберсе аерым. Аның яшелчәсе гарнир кебегрәк булачак безнең. Пешкән ит була. Инде салат? Салат безнең шундый пикантный салат булачак. Чөгендер, апельсин белән сездә бармы? Безнең бакчада бөтен нәрсә үсә, безнең шундый тылсымлы бакча бар. Тылсымлы суыткыч ичендә. Кайда барган киния? Ләйсән Гимаева. Мин бүген итсез генә пешерергә булдым әле. Нинди итсез бүген итне? Синең ит яратканың беләм, ләкин безнең бит хәзер менә көз бит инде, кабак сезоны. Кабагыз бармы? Теге сихрле холодильник. Сихрле түгел, тылсымлы. Тылсымлы холодильник. Сез генә сихрләп китсәгез инде аны. Тылсымлысында бар. Безгә кунак кап килгәннәр бүләккә бер шәп кабак. Менә шул кабактан суп пюре дип аталар үчә, аш пюре дип әйтелә, шуны пешерәбез. Жульен ясарга идея. Жульен да берәр ит буламысың монда? Жульенда була гөмбә һәм ит. Тавык ите. Тавык ите була иде. Тавыгын табабыз. Ит дигәндә табабыз. Димәк, бу ит ничә дәпсең син итеңне? Бу итне мин Гөлназга
Бүләк ит. Жаңа ит керек шуң хәзер. Итемне Гөлназга бүләк итәм дип. Менә бит бар. Үйгә алып кайтып китме? Бүләк итеп пешер. Син алып Монда кайтма, бүләк пешерәм. Мин ит яратам. Ит яратам. Шулай ук аңа мин бүләк итәм баклажан. Ой, рәхмәт. Мин, бу минем үткән туган көндәдер инде. Минем бит әле 4 көнлек кенә туган көнем иде. Шуңа бүләк Шулаймы? Менә туган көнең аенда безнең гаиләдән кабул итеп ал әлеге баклажанны. Оригинал бүләк. Чын бүләк әйе, менә оригинал бүләк кирәк, бүләк. Мондай бүләк иткәннәр юк иде әле. Менә беренче тапкыр әйе, менә 5 ноябрь көне туган көне булып узган. Рәхмәт. Бәйләрбез хәзер укроптан бантик бәйләп бирәбез. Я, кызлар, күп сүз, шүп сүз. Эшкә әсин бер салат була. Минем Жульен була. Ага, бүген салат та бу. Салатны мин ясыйм. Туган көн салаты синнән, туган көн ите синнән. Әле. Сөйләштек. Димәк, тәмлекләшебез башлыйбыз, кызлар. Эшкә керешегез. Җиңсезланып, әсин җиңсезланган. Мин әйтим, безгә бүген ярдәмгә килә. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы ачык акционерлык җәмгыяте әлеге искиткеч Кукмара табалары. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча Россиядә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кебек ашада алырга мөмкинсез. Һәм дуслар, Кукмара мәрмәр өслекле инновацион савыт сабалары тәкъдим итә. Мондый югары технологик өслек сезнең савыт сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагын да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, табак һәм шуеннарны Кукмара коллекциясында табарсыз һәм игътибар итегез, һәр фирменный Кукмара табаларында булырга тиеш шундый фирменный логотип Кукмара дип язган. Дөрес һәм шәп табалар гына алыгыз. Яна, эшне башларга кирәк, кызлар. Кабак дигән. Миңа кабак кирәк. Рататам, татам. Сезнең теге сихрле холодильнигызда берәр баночкада гөмбә булса, мин эшемне башлап җибәрер идем. Монда уже. Монда. Гөмбә инде монда дияргә кирәк. Яна, эшне башлайын дибәр. Әнә Гөлназның эше инде китте хутка. Әйе. Син миңа Кызлар, мен сезгә әйтим әле башлайм. Кабак кирәк миңа. миңа кастрюль кирәк. Ой, шаптырасыз, Әйе. Һәм кабакны турап чистартып та бирсәң. Менә шулай. Миңа Идея рәхмәт шулай. булыр идем. Әйе. Менә ни тәмле резаварсы кесәп, чистартып бирсәң. бу плитәне кабызып бирегез, пожалуйста. Табаларын, такталарын алышыйк әле. Ярыймы? Ага. Шакларын да кабызабыз аны хәзер, кызлар. Әйдәгез сөйләшик без Мин сезнең моны белән уже кабыздым. көз айлары турында. Көзгә моңсулык киләр, көзгә яман сулык киләр анда. Кемдер гомумән хандыра турында сөйләп. Сез ничегрәк әзерләнәсез кыш айларының килүенә? Нәрсә белән туктанасыз? Сезнең режим җәйгесеннән аерыламы? Көз айларында дип әйтик, әйе, ләйсән. Әлбәттә аерыла. Нәрсәсе белән һәм аерылыр, һәм башкаларга да шуны киңәш итәсезме сез? Кыз көне бит инде күп яшелчәләр була. Өлгерә. Җиләк-җимешләр өлгерә, әйе. Җиләк-җимешләр тәрбия. беткән була, но менә шушы булганнарыннан инде әлбәттә кышка күп витамин җыеп калырга була. Бигрәк тә яшелчәләрдән. Менә бу кабакта шул хәтле витаминнар күп. Бу бик күп начар чирләрдән саклап кала организмны. Шуңа күрә мин инде телевизор караучыларга кабакны күбрәк ашагыз. Көн сайын булмаса да, но атнага бер 2 тапкыр рационыгызга кертсәгез, бик файдалы булыр дип әйтәсем килә. Алай икән. Аннан бит төрле нәрсә ясар хәзер. Бәлешләр, кабак бәлешләре. Шулай ук. Ана син әйтмешли, пюре. Ош пюре пешерсәң дә була, пироглар пешерсәң дә була. Кабак бәлеше пешерергә дә. Кабактан бик күп төрле. Аннан хәтта варенье да ясап була. Менә. Бер ясаган бар. Бармы? Лимон белән. Тәмле була ул. Синең рационың Гөлназ. Көзгә рацион җәйгесенә сәс белән аерыла. Дип әйтик без. Нәрсәме? Аерым нәрсәләр анда керәме, мәсәлән, көндәлек ризыкка. Әйсә шул. Рацион үзгәрде дип әйтмәсәм көз көне. Шул чәйне күбрәк лимон белән эчәм. Менә ни өчен? Витамин С, салкын тимәсен өчен. Җәйдән нәрсәләр әзерләп куйдыгыз, кызлар, шу темага килеп кирдек инде без хәзер. Җәйдән. Нинди бу банкалар яптык, нинди банкалар, ничә банка? Син помидор дип сөйли башладың бит, инде помидор. Бик күп компотлар, вареньелар. Мин бик күп иттереп җиләк-җимешләрне катырып куйдым морозильникта. Так. Чөнки алай витаминнары күбрәк саклана дип язалар бит.
Кімдер қазір шынап кетіп қойнатмалар жасамыз бит Әйе. Қойнатма орнына тезгене суытқыштан, морозильниктен алып, Әйе. аны сәйіп атыр 2 минутка мына бір рецептен әйтіп берсәгіз. 5 минутка ма? Yok 5 минутка жасамадым. Менә мин хәтта әйтә алам. Ярым. 5 минутка ул варенье була инде. Әйе, варенье. Катыру, бер нинди обработкасыз, бер нәрсә эшләтмичә. Айрым пакетларга салып, морозильникка куя. Қоясың да. Минем морозильникта бер шилек карлыган, бер шилек шие, бер шилек тернослив. Бездә дә бар бер шилек. Катырылган. Бармы? Бар, бар. Мен де көрмеші қалдым бұл моментларны. Мен білемін, сәрдағында пакетларда ята. Менә мин Нәрсә 4 икәнен- шилек катырдым. 10 литрлы шилекләр ул. Yok, senin morozilik суытқышың ничә Әйе, менә шундый мин литрларын хәтерләмим. икән- Берсе не Сорау булып калмаган бирәсем бит килә инде. Гөлназ. Ул хәтле җиләк-җимешләр ашалып бетәме кыш эчендә? бетә, менә беләсезме, бетә, бөтен әйбер бетә. Чөнки аларны кич белән теге кайсы бер кеше бит кумбагыш ашап утыра кич белән, әйме? Әйе. Без кумбагыш ашап утырмыйбыз, менә шул Телевизор каршында. әйе, катырылган җиләк-җимешләрне инде жылытасың, әйе, әкрен-әкрен ашыйсың. Менә шуны әйтәм инде, кемдер теге булганда да бирә тиз генә яхшы, ярар. Гомумән бакча дигәннән, бакчада кемнең бакчасында син гомумән хезмәт итәсең. Бакча торган син бу кемнеке, үзеңнекеме, авылдамы, Минзеледәме? Булдымы кабак? Безнең авылда инде бу Күскәйдә. Безнең бакчаларыбыз икәү әле. Минем иремнең әти ягыннан һәм минем үземнең әти ягыннан. Икебезгә безнең анда бер 50 сутый бакча бар. О, 50 суты. Достар, күшик без җәйге айлардан, күшик үзебезнең арсы бүлмәсенә, мин күреп торам дисәм, син монда әле кабызмадың да. Кабызмадым, мин хәзер барысында турап бирәм. Әйтәле син аңлат моның теге технологиясын, бер нәрсәләр монда Бу хәзер. аш пирога мин турап салдым бәрәңге, кишер, суган һәм менә кабак турыйм. Достар, сез теге Булат сыраган булып калана дип уйлый күрмәгез. Минем иле ашаган бар. Бу аш белән ләкин минем аның пешкәнен күргәнем юк. Беренче тапкыр карап торам, ничек икәнен үземә дә кызык. Чөнки һәрвакыт әзер ризык кына, рәхәт сыраганда юк дигәнчәрәк менә хәзер күрәм. Миндә атыймы бераз бу? Бу битсен Син дә дә сал сатабыз. һәм миңа су кирәк иде. Аны куеп җибәрергә. Кайнамаган су Бу дип. безнең кичәдә тора, бу максимальныймы? Юк, максималь кирәкме? Моны бераз кыздырып алырга кирәк, әйе. Достар, безнең көрәш дәвам итә. Сез беләсез, бүген безнең белгеч киләчәк хәзер. Юк. Буларны мин куып карамыйм, буларны эксперт, белгеч куып карап, иннан соң сез ризыкларыгыз төрле бүген төрле. Иртәрәк әйтмәдегез сиңа. Ризыкларыгыз төрле бүген. Әйбәтрәк әзерләнер иде. Итләр, бу ит табада. Маңа нәрсә салдың? Ит? Әлегә монда ит кенә. Ит кенә, булды. Хәзер моңа бераз соевый соус өстибез. Ститер. Без монда капкачан капладык, Лейсәннең кастрюлендә. Бу яшелчәләремә су салдым да өстен каплап куйдым бит өстенә. су белән Хәзер ул кайнарга кайнап пешәргә чыгарга тиеш. Хәзер менә бу яшелчәләр янына туз салам. Сал. Без инде хәзер көз айларына кайтып, мин контактта сезнең кергәнем, бераздан караштырдым, нәрсә белән шөгыльләнәм. Ну, башым Лейсәннән бер реклама чыкканында. Үрдәкләр дигән. Кемгә үрдәк кирәк? Мөрәҗәгать итегез дип. Фамилиясы сезнең. Үзем үрдәк үстермим әлегә. Үрдәк үстерә башламы әле качып? Юк. Энем шөгыльләнә башланды. Каян килгән? Бизнесмен ул минем хәзер. Үрдәкләрне үстереп, чистартып, суеп, каклап, менә шуның белән шөгыльләнә, сата. Безгә ничә үрдәк киләчәксең? Бу сүзләр өчен. Реклама ясасам. Реклама өчен. Бер багажник үрдәк безгә. Лисен син карашын. Миңа таба кирәк. Сиңа чистартырга эләкмәдеме? Әлегә юк. Әлегә юк. Юк, үзең үстерер мисың мәчен аптаны? Үрдәк үстермәсем. Юк, үрдәк үстермәсем. Чөнки үрдәккә бик күп су кирәк. Су янында яшәтергә кирәк. Аны бик нык күп ашатырга кирәк. Балачакта эләктеме үрдәк үстерүләр? Үрдәк үстерү эләкмәде, каз үстердек без. Каз бәккәләре сакладык. Акча бирделәрме соң? Саклаган өчен. Ул вакытта бит башлап. Козлар Юк, мин безнең яклардан шәптер каз саклау дигән андый бер юк икән. Балаларга һәрхәлдә шәпмәре. Менә ул якларда, мөслим музака якларында, Актаныш минзәләләрдә мөгаенне. Конечно. Нәкъ менә теге балаларның бер үзенә күрә бер профессиясе Авылда. Каз саклаучы. Кем булыр өчен балачакта 5 яшьлек баладан сорда? Так, Булат Бәйрәмов, мин дөрес басмадым бу синең итәңә. Каз Миңа саклаучы. икесен дә куш әле. Игрәп дөрес басмагансыз, яхшы. Булат Бәйрәмов, миңа тагын бер таба кирәк иде.
Bu yeşil şeyler Şöyle için. kira bununla değil. Tabalar. Gülnaz. Evet. Senin bitinde kurdun beni mi? Ayı. Stranичкаңда bulayım. Kilemle değil mi? Нәрсе күрдең микән син анда? Sen yazılgan anda Min. toylar, юбилейлар, корпоративлар һәм мин инде хәзер алып баручы диелгән. Син үзеңнең һөнәреңне алыштырдыңмы? Син исә җырчы түгелме әллә хәзер? Берсе-берсенә кумалша аламы бит Шулай алар? дип саныйсың. Мен шулай дип саныйм. Поющий, ведущий кебек инде. Ну, әйе. Җырчы алып баручы. Поющий ведущий или ведущий поющиймы? Онсы айырма юк иде. Ләс бу барыбер нәрсә кумачы аламы дисең дә бу модамы, трендмы соң вакытта күп кенә теге җырчылар шул алып барышка кирип киттеләр дип әйтик. Яисә бу индустриянең үсешеме бу дип санарга кирәк моны бездә. Нәрсә бу? Һәм син мәктәпкә дә җирсең икән махсус өйрәнә торган. Әйе, Школа алып барышырга, әйе. Гомумән трендмы, нәрсәме, тенденциямы, алар мин белмим. Мин үзем өчен нәрсә икәнлеген генә аңлата алам. Синең өчен Мин, нәрсә әйе, конкрет? минем өчен нәрсә? Минем өчен бу бер югарырак баскыч. Бу минем өчен үсеш. Чөнки инде ничектер генә Үсешне дипломда алып баручы буларак. алып баручы буларак личностный рост дип әйтәсем килә. Чөнки җырлау гына ничектер мине канәгатьләндерми башлады дип әйтим соң. Әйе. Чөнки минем сүз белән нәрсәдер җиткерәсе килә кешеләргә. Менә концертларда, мәсәлән, мин җырлыйм үземнең сольникларда. Мин җырымны җырлыйм да и сизәм мин бөтен әйберемне, фикерләремне җиткерә алмыйм җыр белән. Җырга сыйы бетми. Сыйы бетми. Силисе килә, силисе килә. Силисе килә минем сәхнәдән. Алып баруны мин әйтә алам, мин бер 5 ел миңа инде 5 ел элек миңа тәкъдим булган иде. Сез алып бармыйсызмы? Күршеләр килгән бар минем янга, менә безнең туй, алып барыгыз әле. Мин вакытта юк, алып бармыйм. Юк, мин җырлыйм гына, пожалуйста, туйыгызга киләм, җырлыйм. Хоть кич буена җырлыйм, только алып бармыйм дип. Мин моңа нигәдер ул вакытта Бик скептик юк, рәвештә әйе, карадым. ничектер аңа җитлегергә кирәк булган. Ә менә Өлгердең инде. менә хәзер өлгердем. Менә хәзер мин дә. Каршалыгыз яшьләр, яисә юбилар. Һәм инде әлбәттә бу эшкә керешкәч, мин аны төптән белергә, әйе, өйрәнергә булдым. Шуннан төбеннән Әйе. кырыйнан алдың Инде ул эш белән шөгыльләнгәч, аны 100% дөрес башкарга кирәк. дөрес иттереп алып барырга кирәк, бөтен Кирәк, энәсеннән җибенә хәтле белергә кирәк дип уйлыйм. Айсар, шундый ук сорау, Ләйсән, син үзеңне бер 5 елда күрәсеңме алып баручы буларак, мәсәлән, дип әйтик. Нишләп 5 елдан? Мин хәзер дә алып барам. Мин менә Кая? шушы үзебезнең TMTV каналында шоу-биз тапшыру алып барам бәгы. Шыннапмы? Әллә бер нидә калдыңмы? Беләм, яг инде сорама. Миңа, пожалуйста, таба бир әле булыр. Таба бар. Сиңа бу таба хәзер кирәк нәрсәгә? Без яшелчәләрне, әйе, шунда пешерәбез. Сидирабыз без аны инде. Ярар. Анда утырышла. Юк, син Булат Бәйрәмов мәктәбенә язылып, өйрәтәмме сине? Мин инде синең мәктәбеңә йөреп тормам. Мәгълүм. Кичләрен шундай бергәләшеп чәй эчеп утырганда гына өйрәтерсең. Ярар, сөйләшербез. Синнән ипле ризык, миннән алайса киңәшләр. Син мен бу хакта нәрсә уйлыйсың менә? Җырчы кеше алып баручы буларак тиешме да бераз кирештирик әле сезне. Яисә алып баручы җырчы буларак тиешме? Күп алып баручылар җырлый башладылар. Кирәк дип кемдер алып барган җырлый. Җырлаган алып бара. Ләкин әгәр кешенең кулыннан килә икән, ул бөтен эшендә эшләп карарга тиеш минемчә. Алтын сүзле. Ләйсән Гимаева. Һәм алтын сүзләр дигәннән синең шулай интернет битеңдән Амар Хаямның бик акыллы сүзләре бар. Син поклонницасың. Әйе, иҗатын. Амар Хаямның. Минем дә күргән бар. Бик күп татылар түгел. Фотоларга да. Юк, поклонница дип әйтә алмыйм, ләкин мин аның бик күп әйтемнәре, цитата, акыллы фикерләре минем тормышыма туры килә, минем күңелемнең эчке халәтен күрсәтә. Шуңа күрә инде мин аның афоризмларын укырга бик яратам. Һәм кайфыма кайсы туры килгән очракта инде менә шунысын язырга урнаштырам. Бер яктан дөрес тергән, инде постны просто пост кына бастырганчы, менә фото эмес. Әйе. Астына берәр Әйе, берәр нәрсә язып куйсаң. Әйтмисеңме син?
Акылсыз да менә Ләйсән Гимаева сез дә. Ул фотоның мәгънәсе барлыкка килә. Шо, дуслар, сиңа шуны киңәш итәм. Бераз үрнәк алыгыз безнең җырчылардан бит без бүген. Я кызлар, сез монда бөтен менә хатын-кыз ашлы инде. Плитә бирсәм, бөтенесен тутыра. Миңа бир Монда иссез да май. иссез май, Кирәк. сыек май, кымбагыш май деген. Менә кымбагыш майы иссезе. Менә монсы зәйтүн майы. Менә бу табаның бармы капкачы? Бар, аңа табабыз. Сиңа да Һәм капкач. миңа тавык ите кирәк иде. Тавык ите бар. Ай, җигертәләр. Ай, җигертәләр. Ой, молодец. Пешереп тә куйдың. Табыз бүген бала. Бар, барсам, гимбә кыза монда безнең баклажан кыза башлашып. Аларны аерым кыздырам дигән. Әйе. Яшелчәләр аерым булачак. Бүгенге рецептлар турында сорауларыгыз булса, җырчыларның үзләренә язырсыз. Ә хәзергә тәмле көрәштә реклама. Дуслар, күреп торасыз, безнең тәмле көрәшебез дәвам итә һәм бездә кунакта кабатлап сезгә төшерәм Ләйсән Гимаева һәм Гөлназ Сираева, Ләйсән Гимаева. Көрәшәләр монда бүген бил сынашалар дип әйтик, кызлар үзләренең ашсыз усталыгында. Шәбезнең монда кабаклы. Кабак ашып шә. Әйе. Буламык түгел инде ул, пюре аш инде, Пюре пюре аш, буламык аш дисәң дә була. Гөлназ монда итле, яшелчәле нәрсәдер. Мин Жульянма тавык итен савып җибәрәм. Бу жульен булырга тиеш. Аңлашаган. Жульенма дуслар алырга мөмкин гимбәне. Кибеттән дип әйтик инде без нинди пешмәгән гимбә, үзең җыярга була, үзең җыелган гимбәдә Көз бит инде. Көзгә аенда. Яисә маринадланган гимбә куллансагыз була. Бүген Ләйсән шундый маринадланган гимбә кулланды бүген. Синең итең ничегрәк икән дә тикшереп торасыңмы? Ит зак пешә инде. Ит инде. Бәлки аны бераз кыйнарга кирәк булган диюк инде. Юк. Кыйнап тормадык. Мин менә бу Нәрсәгә керешәбез? гөмбә белән тавык янына суган турасызмы? Суган кирәк. Һәм Инде өстенә хәзер. каймак. Каймак андамы ни ул монда түгел? Каймак менә монда. Каймак монда. Гөлназ, Мин хәзер салат ясарга керешәм. ярар, вакытыгыз бара. Сөйлисем килә. Сезнең сине бер эшчәнлек алып баручылык булса, Ләйсәннең инде башка эшчәнлеге 2нче ел, 2нче сезон укытучы. Вокал дәресләре алып бару. Идә сорашкан юк. Шунда әйтәм, менә Вакыт юк. Вакыт юк яисә ул турыда сөйләшергә, теге идә бит эш хакында сөйләшмисең. Менә хәзер сөйләргә була, сорашырга да була. Студентлар, быелгы студентлар, узган елгыларның нинди үсешләре бар, җәйкенә килгән, бөтен биргән биремнәрне онытып бетергәннәрме, юкмы, яңа җырлар өйрәнеп килгәннәрме? Һәм гомумән нинди яңа студентлар килде? Һәм гомумән бу эшчәнлек хакында. Ничегрәк бара? Нинди вуз студентларысы миңа да әйтегез, пожалуйста. Бу Казан федераль университетында Салих Сәйдәшев исемендәге югары сәнгать мәктәбе. Җайлырак әйтсәк, элеккеге педагог университетның Без музыка укыганның факультеты. музыка факультеты, без Укыган укыган Шырдай. университетның. Менә күз алдына китерү узган ел беренче курска кергән студентлар һәм менә хәзер быелны аларда инде үсеш күзәтелә. Берәрсендә, икесендә бәлкем алар бик күп түгел, ничә студент дип әйтелгәнбез. Байтак. Байтак. Заочниклардан. Очно укый торган студентлар да бар, ярты елга бер килә торган студентлар да бар, алар заочниклар дип атала. Әлбәттә инде үсеш бар. Нәрсә белән дә шөгыльләнә, даими шөгыльләнә башлаган вакытта һәрвакыт үсеш булачак, инде аларның тавышлары ачыла башлады. Катылырак әсәрләр җырлый башладылар. Үзеңә ошымсың менә теге. Ох, була. Теге күңелле бит ул нәтиҗәсен күргәч. Үзеңә дә теге эшкә рәхәтлек китерәме дип әйтик. Шундый нәтиҗәсен күргәч инде димәк булдыра алам икән дип уйлыйм. Сыңгына инде анласын. Ләйсән Гимаева исемендәге вокал мәктәбе, рәхим итегез. Бәлки ала бирсә. Бер 15 елдан. Гомумән теге булырга мөмкиндер бит андый бер. Булырга мөмкин, булырга мөмкин. Хыялларда бармы? Яшьләр хәзерге үсеп килүче поколение. Балалар, бик талантлы бит. Төрле конкурсларда катнашалар. Җырларга бик күп яраталар бит инде балалар арасында. Шуңа күрә Бик мөмкин эш. Син эшең биттеме әле? Син сөйләп кенә торасың. хәзер карагыз, мин Жульянга бөтен нәрсәне әзерләдем. Хәзер бу пешә шунда. Һәр берсен син эшең биттеме? Син битсә без насыйх кешебез монда ана турый кабын сәләте. Бу салат вак салат булмый әле, мин уйлаган син яша чыгарасыңдыр. Юк, моны Шигендерне. Каймак җиттеме монда? Каймак булса тагын булса, Гөлназ Сираева. маша Сезгә качандыр нәрсәдер биргәннәр иде кебек. Әйе. бүләк иткәннәр Бу иде. яктан бүләк иткәннәр иде кебек.
Хәзер бүләк итәргә минем вакыт җитмәме? Итәр кайтар бурычны. Мен сиңа кайтарам бурычымны, менә сметана, каймак. Мен сиңа чөгендер бүләк итимме, Гөлназ? Чөгендерле салат ясыйсың була. Җитәме? Җитте миңа. Җитсә алайса сез бер-берегезне сорашырга мөмкинсез тегейсә бу азык-төлекне. Я без бераз дөрес туклану турында да сөйләшәбез дигән бүген бер-ике киңәш, бәлкем соңгы тенденция дөрес туклануда нинди күзәтелә. Мәсәлән, өйрәнеп килдегез дип әйтик. Бүгенге дөрес туклану дәресенә. Алар бик күп. Мәсәлән, мин бүген бит инде пешерәм сыер итен, әйме? Айрым. Айрым. Сыер ите бик авыр ризык санала ул. Һәм аны җиңелрәк эшкәртер өчен безнең ашказаны аны тәкъдим итәләр яшелчә белән ашарга. Менә без бүген нәкъ шулай иттерәбез дә. Әйе. Яшелчә ул Камыр ризыклары белән түгел инде. юк, камыр ризыклары белән түгел, хәтта бәрәңге белән дә түгел, бәрәңге белән дә түгел. Ничек инде без гомер буе итне бәрәңгели башладык, а? Менә шулай. Әйтәм мин аны бәрәңге тәкәсен итсез генә пешерәләр. Но анда да бик дөрес түгел, конечно, анда камыр белән Бәрәңге ярамы бәрәңге белән. ансы да опять не Ничек инде камырны айрым ашыйсың, бәрәңгесен айрым. Бүтән кагыйдәләре буенча яши башласаң, Әйе, ул вакытта инде бер нәрсә ашауда бик зыянлы, бик зыянлы. Һәркем үзенә хәл итәдер инде. Ниндидер нәрсә ашарга, Алтын урталык булырга тиеш бөтен әйбердә. Спорт белән шөгыльләнергә, саф һавада күбрәк йөрергә, әйе. Дөрес тукланырга, кичкә 7-дән соң, 6-дан соң ашамаска. Гөлназ, син бу апельсинның нәрсәгә? Апельсин салат өчен. Безнең салат шундый витаминный, нәкъ көзгечә салат булачак. Апельсиннар кескене без Татарстанда өлгергәч, Әйе. ясалдырган салат. Кайталар алар Египеттан. Көз дигәч, көзнең инде соңгы көннәре үзегез беләсез, ноябрьнең да урталары җитте, ноябрьдән соң декабрь дигәч һәр вакыт Татар җир күз алдына килә. Татар җир фестивале хакында да инде Ләйсән беренче тапкыр 2003 елда гитара тотып әле яшьлегем чишмәләрен җырлап, 2003 елда яшьлегем чишмәләре җырлау өчен. Хәзерге көндә синең алтын барсаң саны? Хәзерге көндә 6. Соңгы җырың узган елны булды ул кем гаепле җыры белән? Бу Татар җырының 15 еллыгы иде. Әйе. Фестивальдә. Кем гаепле дигән Генер Зәйнәп. Ул елны, ул 15 еллык юбилей, а бу елны 16-нчы без инде гомумән 16-нчы регион безнең Татарстан турында туган як хакында сөйләшәбез. Үзеңнең туган ягың менә аның матурлыгы, аның гомумән кешеләре турында нәрсә әйтә аласың? Син үзеңне мөслим кызы саныйсыңмы, Азнакай кызы дипме? Мин икесе дә Азнакайда да мөслимдә дә әйтәр. Азнакайлар әйтә Ләйсән безнеке, мөслимнәр әйтә безнеке дип. Ни өчен шулай дип әйтәләр? Чөнки минем әти Мөслим районыннан, әни Азнакай районыннан. Шуңа күрә Менә мин дә шулай Тукайда Минзәләдә. Без инде күбрәк Мөслим районының бик күп авылларында яшәп чыктык. Гомумән Татар җыры фестивале соңгы елларда үсеш япкан синең бәяң дип әйтик. Синең фикерең. Минем фикеремчә инде бу фестиваль елдан-ел үсә. Елдан-ел бу фестивальгә килүче кунаклар күбәя, арта. Бик күп илләрдән киләләр һәм инде үзеңдә беләсең, һәр елны шушы телеканалдан һәр вакыт репортажлар булып тора. Гөлназ, син Әү. Татар җыры, иң беренче җырың синең алтын бар бирелгән ул. Кайтабыз бит шул. Һаман кайткалап киткәләп җиресме туган ягызга беренчедән. Шулай иттерәбез. Еш буламы ул? Минем бит инде авыл Ике як дисең, синең дә менә. Әйе, минем дә ике як, чөнки минем әти Тукай районы Күскәй авылында туган, һәм мин дә шунда туганмын. Миңа 2 яшь чагымда әниләр күчеп киткәннәр Минзәләгә. Һәм мәктәпне мин Минзәләдә тәмамладым. Һәм ул вакытта әле ул безнең Күскәй авылы Минзәлә районына керә иде. 84-нче елдан алып, ул Тукай районына әйләнде. Шуңа күрә ул ике төрле районга әйләнде. Шуңа күрә Минзәлә дә, Тукай да икесе дә. Нуайса үзеңне кем саныйсың? Минзәлә кызымы, Тукай районы? Мин туганда Күскәй ул бит Минзәлә районы булган. Минзәлә кызыдыр инде мин. Һәм Минзәләдә мин 15 ел яшәдем. Мәктәпне бетердем шунда. Әйе. Бик бинне һәр вакыт. Татар җырына килгәндә менә беренче алтын бар синеке дигәч. Ул 2007 ел. Нәрсә кичергәннәреңне? Күз аллары караңгыланып китте. Юк. Ул инде бик зур шатлык. Ул инде хыялның чынга ашуы. Һәм үсеш әлбәттә ул.
вакытта. Һәм хәзерге көндә синең ничә барсың? Хәзерге көндә минем 2 барсым бар. Синең барсларың берсе алайса Тукай районында, берсе Мизләрдә сакланаган. Кемдер әйтте, минем әле сейф тагын саклана дип. Юк, сейфта түгел, инде тәрәзә төбендә тора, шунда дипломнар белән бергә. Тәрәзә төбендә тора, кайчан Гөлназ кайтыр икән безнең хуҗабыз дип. Әйе, кайта да китә дип. Яхшы, зур рәхмәт, кызлар, инде безнең эшебез тәмамлана кебек. Минем башым Нәрсәгә әзер. читсе калды, әйдәгез. Соус ясар өчен миңа салып бир, пожалуйста. Һәм бальзамический уксус, соевый соус бар иде инде. Уксус кирәк бальзамический. Синең списокында ничә инде? Менә бу. Шуның белән җитәме? Ул нәрсәгә кирәк? Салаткамы? Салатка соус ясыйбыз. Так. Минем башым әзер. Без аны бераз кайнарлатып алдык та, сүндереп куябыз. Шактый күп чыккан ул. Һәм хәзер миңа бу безнең бит команда бик зур. Барысына да җитәрлек итеп пешергән. Жульеныбыз тоже бераздан әзер була. Без аны тарталеткаларга тутырып, өстенә сыр ук, духовкага Тыгып алабыз. Берничә Беренче минутта сыр эрисенә чыгар. әйе, духовканы кушырга кирәк. Һәм битте, китте, вәссәламди, ярар. Күптән түгел генә безнең шундый проект шынга ашты дип әйтик, булды Уникс концертлар залында кабатлы проекты. Ягъни җырчылар бер-берсенең җырларын кабатлап кушырладылар. Лейсән Әйе. һәм Дүнә апа Тимер Галиеваның Галигә барам әле дигән җырын башкарып баянга халыкны вакыттырган иде. Әйдәле, Аслабо дип әйтергә кирәк. Мин баян юк әлбәттә монда. Ал баяныңа җырлый. Ал баяныңны баянга. Баянсыз гына. Шуның берәр куплетынмы, яисә кушымтасынмы җырлап бирергә. Әлеге Галиеваның. Чынлап баян. Чынлап баянсыз гына, әйдә менә хәзер күз алдына китер. Мин дә имеште баян, абада-бада мәрән сыйра биласың. Кушымта яисә куплетын. Баянда уйныйсың. Әйдә, имеште. Галигә барам әле. Кияүгә барам әле. Гали исемнәре матуриятка калдырмас әле. Гали хәлләр әле. Галигә барам әле. Гали исемнәре матуриятка калдырмас әле. Гали исемнәре матуриятка калдырмас әле. Галигә барам әле. Галигә барам әле. Галигә барам әле. Галигә барам әле. Гали исемнәре матуриятка калдырмас әле. Гали исемнәре матуриятка калдырмас әле. Шулай бит. Шулай ди, мин дә, әйе. Шулай дим. Әйе. Кемгә барырга булдың яннан соң? Турнозарифка. Турнозарифка димәде. Нигәдер Булат Бәйрәмовка барам диде. Рәхмәт, Лейсән, рәхмәт. Монда гадәттә алкышлыйлар. Алкышлыйлар. Я, менә Гөлназ, без сиңа да алкышлап алабыз. Син дә берәр җыр башкарсаң. Берәр куплет, берәр кушымта, үзеңнең яраткан соңгы вакытта бик тә яратып башкара торган җыр. Синең репертуарыңнан әлбәттә. Мөмкинсең башка җырчы репертуарында. Юк инде. Әйдә, юк. Mesela Leysen Duyma, ben o zaman Eşliğim şişmeler. Aslabo? Aslabo? Üzümün repertuardan cazırlar mı neydi? Әйдә, мин сиңа баян җыптыр. Инде теге һәр вакыт әйтеп киләм, сәеррәк җырчы туганнар турында җырлый торган әткиләргә, ниләргә дәвәтләргә. Һәм мин шул үземнең клишедан чыкмыйча, әткәйле балачагым җырыннан быел мин аңа Ямгырда клип төшергән идем. Менә шул свежийрак җырларымның берсе инде бай. Шул җырны бер куплетын җырлап. Әйдә, киттек. Әткәемнең күккә чөеп, учты китүләре, тыңламасак башын иеп, үпкәләп китүләре, үпкәләп китүләре. Күңелемне җилкендерә туган ягым, истән чыкмый сагындыра әткәйле балачагым. Күңелемне җилкендерә туган ягым, истән чыкмый сагындыра әткәйле балачагым. Молодец, Фәрин, Гөлназ, рәхмәт. Кызлар, әле сез мин беләм, күптән туена театр солянкада бергә катнаштыгыз. Театр уйнау авырмы?
Бик җайлы һәм күңелле. Мин әйтер Ошады идем. ул проект сезгә менә, шындырысың. Бик тә ошый, бик тә. Бик ошады, ләкин бераз кешене алдавы авыррак. Чөнки мин анда Сиңа исә авыррак инде. Син ышандырып бит инде. корсак куеп. Ничә яшьлек сырлар бит инде хәзер, 3нче бала кызга бит. Шуңа хәле кеше ышанып беткән бит инде аңа. Ну кеше ышандырырлык булгач, димәк, яхшы килеп чыккан. Әйбәт уйныйсың дип әгәйме? Киләчәктә тагын 3нче не булса, бу бит инде аның 2нче сезон. Әйе. Тагын катнашачаксызмы? Бик тә теләп. Нинди роль башкарыйсың син? Син анда бик уңай, бик инде шундый уси-пуси гына. Ай-яй-яй. Кадерлем бәгырем генә. Ай-яй. Берәр теге шундый бер Бераз усал хатын рольдә уйнар Япарасың идем. киләме? Андый рольдә дә уйнар идем, әйе. күзләренә уттар атып. Кадерлем белән ничек? Син алай димә, бик уңай рольнда уйнарга минемчә бер дә Җиңел җиңел түгел. түгел, җайлы түгел. Образга керә белергә кирәк. Ул бит анда Булат Нигъмәтуллинның хатынын. Илдар Әхмәтовның әнисен. Илдар Илдар Әхмәтовның Әхмәтовның әнисен. әнисен уйный. Шуңа күрә миңа калса бик җиренә җиткереп молодец булды. Бер нинди авырлык тумады инде алайса. Юк. Әйтәләр инде ул. Хатын-кыз бала чактан тумышыннан ул актриса. Уйный белә шуңа күрә ирләр. Әгәр дә хатын-кыз күз яшен күрсәтеп җылы икән, әле ул дөрес дигән сүз. Димәк, бу шуннан да күз яшь. Эй, сөйләнгән бар, ярар. Шулай дип без юаш ирләр ышанып, бүгенге тапшыруыбызның кабаттан генераль спонсоры булган Кукмара Металл Савыт заводы Ачык акционерлык җәмгыяте хакында җылы кайнар тәмле сүзләребезне әйтик әле. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлар өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кирдашында алырга мөмкинсез. Шулай ук Кукмара мәрмәр ислекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик ислек сезнең савыт-сабагызның кышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагы да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, таба һәм чуеннарны Кукмара коллекциясендә табарсыз һәм игътибар итегез, һәр Кукмара табасын алганда аның астында менә шундый фирменный логотип бар, югары сыйфатлы һәм дөрес савыт-саба алыгыз. Кукмара савыт-саба. Зур рәхмәт спонсорыбызга. Я кызлар, безнең рекламага китер вакыт килеп җитте. Шуңа күрә нәрсә эшлисегез калды соң? Вакыт та бетте инде диярлек. Менә шу тарталеткаларга жульенны салдым да, һәм өстенә улган сыр сибәм дә духовкага атып куям. Бетте эше. Синең әзер, аш әзер, Аш әзер. Җүлән әзер, Гөлназ синең. Минем инде Нәрсә эшлисең әзерләнеп бетте дисәң дә була. Әйе. Ит йомшакланган бугай. Салат. Әйе. Салат әзер. Почти әзер, менә бу әзрәк. Тагын өстенә әле. Соус. Дуслар, нәрсә килеп чыкканын һәм тәмле килеп чыкканын без инде белербез берничә минуттан. Ә хәзергә тәмле фрештә реклама. Дуслар, тапшыруыбызның миннән дә бигрәк белгечләребез яраткан мизгеле килеп җитте. Ул да булса дегустация ясау. Һәм инде бүген безнең белгеч ролендә Марокко рестораннар шилкәре шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, Аллага шөкер, Илнур. Исәмсез. Күреп торасың, сәлам әйе, Әйбәт кенә. ризыклар. Бик матур бер күкәм. Төрле бүген. Нәфис. Төрле. Карап торышка. Бер төрле ризык биргәник, бу катнашучы ит пешерәсе килмәде гомумән. Шуңа күрә итен тапшырды монда. Үлештеләр. Чыгын монда тапшырды. Баклажан дип әйтик, монда тапшырды. Моннан да нәрсәдер алды һәм үзе монда әзерләде бүген. Кабаклы пюре дигән буланы. Аш буламык. Буламык дисәң чиктер буламык. Булай инде. Булай татарчасы. Суп пюре инде урысча Суп әйтмеш. пюре инде, әйе. Әйе. Һәм тарталеткаларга жульен ясады. Бу якта инде салат һәм дә ит инде. Әйе. Салат. Бу яктан Чигендә башларбыз. салаты. Әйе, бу яктан башлыйк, якынрак яктан. Җиңелчә салат. Җиңелчә. Бу файдалы, витаминлы, җиңелчә салат. Ашап карарга ярыйсың. Ярый, әлбәттә. Илнур әйдә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйдә, Алып әйдә. карыйк. Пешкән чигендер, яме, силәргә тамак күрмәсен диye инде. Ну. Капа, апельсин белән. Минем үземнең гомумән чигендер белән апельсин кап караганым юк. Кемне булган бу булат? Дирәк. Чикләвекләр үзенә күрә бер пикант тәм биреп тора. Юк, әлбәттә. Әйе, инде күрәм. Әйе. Апельсин сусул биреп тора. Чигендере дә. Чөнки чигендеренә әле ул махсус, беләсеңме, махсус соус ясады. Әйе. Тырышты. Тәме бар. Бар. Әйдә, хәзер итен аерым әзерләде һәм Поджарка дип атала инде. Кыздырган ит. Бик кыздырмады, ул аны күбрәк Туш итте. килгән күрәгә, әйе. Талгын уттап, тумалап, бераз. Йомшак. Тәмле. Яшелчәләрен аерым табада. Һәрберсен кушмады. Кушсаң башка төрле бади, гомумән ит белән яшелчәләр Бутка була куштың.
Şoň göre ayırmayarım kızdıgan. Şoňa butga ýetip kelmese, Bäni sırazy kötereýin mümkin. goýma. Azgina ragona tämlik işler jitmeýin. Bu bitdi tämme. Yaxşı, men tämletkişler bilen dik mowak menje. Munda gatnaşyşy bittige kindeş bolup tugul, tämletkişler sawasyňmy? Razy bolanlar. Yarabay. Ya. Hayda bularni da goýup Hayda, barýar, hayda, bäni hayda. äkirmiz. Antörki bizegende buldu. Peki. Obatyň simenelerinde soruldular. Şi starter. Su şi starter. Oo. Sen kilesin bilgeç. Bek goda tırışkanlar indi. Kızlar indi munda. Meşgiller. Meşgildiler. Bir tip durmadılar. Şilerler şöyle hazırlar. Kabak aş tämne. Nastoящий суп-пюре ursarak. No, men manda azgina birer kabak bitinde o azraktagi düşerek bitinde. Manda birer yarkı vkus diye buruş etmiş deyinde. Или syomga balağı. Balık bile. Eye kapçoni или belki birer türlü Asukarilar savaran sütür Grenki. Grenki, чеснокlar, клетчатки, şunday narsalar sal jibersen. Для разнообразия вкуса. Türlülük için. Türlülük için. Yaxşı. Ablay özü bulgan mı? Bulay bulgan. Şulğuna kirek. Hem de yumşartıp jiberiş için azgina islik isteseli. İstedi. İstedi mi? Yani bulganı artığı bulmadı. Alay sen de bu krem sup diye atalar. Oha. Mene bitar. Sup püre değil, krem sup. Saldı. Yarar. Süt üstü saldı. Jolyan'da koyup parayı ne? Ya tulayım, al da ya. Tulayım. Benim kuldan ne bilirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Yortsan okutsan yaramıyor. Yarı indi, yarı. Yarı. Yapab yetsen de bir sözünde yok. Tak. Sırın şulay yok. Vah, kına. Bu işten çağırıp üstüne sal. Dişini tutub aldım bile. Sinker aldığından bana. Sinker aldığından alar kalay hazır. Temel olan bu. O şarat mısın yiyoruz mu? Kızlar hazırladı. Şut kene men abroşu jiti bitmeyim de o an sayında tege deli vkusa oşoşa qarap diye etdi. Rahmet Bunun ya. qatnaşıcılar Eytelim. bik işle bik kurkam. Şoňa görä Starikani ko'rinib turayım. usta ekan ko'rinib tura, ikisi qizlar ahiri. Kızlar. Şoňa görä, naверное, bugün nişiye bular. Şolay etsek yaraymy? Yarı mit karşı tugul. Bunda sen çekeceğiz, sen bilgeç. bunda uzençilikli bir türlü salat, bir türlü tarıydık diye bekeginde. Teginde türlü kabak aşıydı, aşadık. Aşap qaradık. Bulay jiti demek men nedir? Alarning kimchiliklerini hatta ayta olmayım. Birsinekin üstkenere koyup, ikincisini tübentere koya almayın. İkisi de bir türlü. Rizikning pişiği niye, bütün tozu niye jitken? Allah size rahmat. Mında bizning Gülnaz Yurayeva jirşi. Mında Leysan Gimayeva idi. Senin turmuş iptaşın? Menim turmuş iptaşım. Yarar. Rahmat. Nişe bekmedim diye. Aytırga yaramaydı ya tapşırı şartı boyunca. Yarar. Мен сыралар Илнур Гимаев кім ол деп. Әліға көрерсің өзінде шақырырбыз. Yarar. Автограф алырсың, фотоға түсерсің. Yarar. Сөйлештік. Зор рахмет. Енді бүгін біздің білгішіміз тәмлі күрешті Марокко ресторанlar шілпәрі шеф-повары Илнур Гимаев еді. Илнур, зор рахмет. Sağ болып тұрғыз. Сау бол, табан келіп, көрішкенше. Көрішкенше. Тәмлі күрешіміздің финалы «Я қызлар». Кетті ол білгіш. Айтты ол сөзлерін де. Әсер бетім енді сізге. Молодцы екігізді. Білмейм, соңғы уақытта екігізді молодцы деп етем. Çünkü соңғы уақыттан жеттір біздің достық жеңе башлады. 2-1 орындар пайда бола башлады. Bu енді меңа қалса пішікшілерінің пішіру дәрежесі білен бәйледі. Екігізді ұсталығы білен, пішіру ұсталығы білен, тәмлі пішіруі білен. Башта сенекнен башлай бар-бір үз сөздерін айтты. Үз тілектерін қопқарады салатыңны бик сусылды, бик әйбәт дейді. Бірнендей бәйләнері урын тапмады. Қарап-қарады сенің ит білән яшілшәні. Барысы шылық тәмлі, барысы орнында. Яшілшәге бірден-бір мен кеңеш итерінде, ол кеңешіңін айтты. Біраз тәмлеткіштер саларға. Мәйтем, бұл яқтаға кімдәші әйткен еді, аңа тәмлеткіштер саларға дейді. Шоңа көрі. Ол мәйтем, өзі бик құллағын тәмлеткіштерін deyip, тәмлеткіштер білән ясап тағы да шөбірек қылады дейді. Anladım. Мәне шуғына кеңеші. Аннан соң күшті сенің яққан, мәйтем, мәне мұнда суп-пюре. Суп-пюре енді ол дейді, мен аңа тұттар шәдер жеметіп қараған едім. Қарада сүт үсті салмадығыз, мәйтем, салды. Сүт үсті салғаш, бойында крем-суп дейді. Мәйтем, біз терминологияларын біліп отырмыз. Біз аяз көріміз. Һәм мұнда біразына балық бар, отырған мүмкін, мәйтем, балық бар.
копченый балыкларды, копченый һәм теге как вариант инде. Һәм сухарилар белән ашарга мөмкин диде. Төрлелеге өчен кемгә ничек эшли? Абылай ашы үз урынында, супасы бөтенесе дә урында. Һәм Гапарада Жульянны монда бәйләнерлек урын тапмады. Барысы да дөрес, барысы да төгәл. Үз урынында. Шуңа күрә мин әйтәм, я кем беренче урын, кем икенче кайм инде. Монда мин беренче әйтә алмыйм, икесе дә югары дәрәҗәдә оста пешергәннәр. Бер төрле айрым рәсем, бер төрле айрым. Шуңа күрә бүген ничә? Бүген ничә котлым кызлар? Дуслык җиңде. Котлым икегезне дә Ләйсән, Гөлназ һәм сезгә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык аттына җәмгыятеннән әлеге бүләкләр истәлекле бүләкләр, истәлекле генә түгел инде алар сезгә хезмәт итсен. Берсе-берегезгә Ләйсән, Рәхмәт бик. Гөлназ, Ой, бик зур рәхмәт. тәмле ризыкларыгыз белән якыннарыгызны сөендерергә язсын якыннарыгызны. Әлеге табалар Намек. белән зур рәхмәт тапшырыбызның спонсорына, зур рәхмәт сезгә кызлар килгәнегез өчен, сыйлаганыгыз өчен. Хәзер әле сыйланырбыз, Алла бирсә, камера сүнгәч. Я бармы сезнең дә теләкләрегез? Бик матур тапшыру, бик кирәкле тапшыру дип уйлыйм. Озын гомерле тапшыру булсын. Амин. Шулай гел тәмле ризыклар гына ашап, тәмле яшәргә язсын. Барыгызга да. Дуслар, шуның белән тапшырубыз тәмам. Зур рәхмәт игътибар белән күзәтеп барганыгыз өчен. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшле ТМТV каналыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Пока-пока. Хәзер ашыйбыз.